Хәерле кич, табигатьнең чисталыгына киек жанварларның саны төрлелеге артуга омтылыш әлбәттә изге гамәл. Әмма Татарстан орманнарында аюлар саны арткан, кешеләр янына чыгу очраклары ешайган дигән сүзләр күпләрне борчуга да салды. Шул ук вакытта юлларга, авыллар янына аюлар килеп чыгуны киресенчә адәм баласының үзе яшәгән, йөргән урыннарын чүпләү белән бәйләп карарга кирәкме микән? Көрән аюны республиканың Кызыл китабыннан чыгарырга ашыкмыйбызмы? Студиябез кунаклары белән шул хакта фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз. Менә мондый видеолар соңгы арада социаль челтәрләрдә бик күп очрады. Менә без Кукмараны күрдек. Сез Искәндәр абый тагын нинди районнарны күзәттегез? Монда Саба, Балык бистәсе якларында күренде, әле Лаеш районында күренде. Шулай ук әле монда Биектау районында әле күптән түгел генә, менә моннан 3-4 көнлек кенә минем өйдән якында гына узып китте аю, кешеләр аны шунда ук 6:30-да узды дип хәбәр иттеләр. Кайсы якка баруында юнәлешен дә иттеләр. Ул Күлсәйт авылы ягына таба китеп барган иде. Мин инде аны узган ел теге аю баласын күргәчүк, аларның шәҗәрәсен өйрәнә башладым. Эшчеләр күрделәр дә Казанка буенда, минем янда гына, менә мин якын гына яшим. Күргәннәр дә хәбәр иттеләр, аю баласы күрдек дип. Мин әйтәм, баласы бар икән, каядыр моның әнисе бар. Әнисе бар икән, димәк моның каядыр атасы да булырга тиеш бит инде. Мин әйтәм, булай булгаштан, каядыр әби бабасы да булырга тиеш. Мин шулай торып, аларның шәҗәрәләрен үк өйрәнә башларга мәҗбүр булдым. Шуңа күрә аюлар республикада күп, ничә икәнен караган идем. Бүгенге көндә аюлар 100-гә якын аю яшәп ята Татарстанда. Баксаң, әле ничә ел элек кенә караганда кызыксынган идем, берничә ел элек 25-30 аю бар дигәннәр иде. Бүген 100-гә якын аю. Һәм алар әле аларның саны артканнан арта, элек бит күзгә күренеп йөрмәделәр алар. Менә минем гомеремдә дә тирә килеш күргәнем булмады. Ни өчен алар хәзер безнең күзебезгә күренә башладылар? Курыкмыйлар да бит. Мин булай дип әйтер идем. Гомумән, менә урман аның мөхите. Урманнан без файдаланабыз. Юллар салабыз урманнарда. Ул безгә кирәк инфраструктура. Мин уйланам, без аюларның мөхитенә кирмәдек микән кискен рәвештә. Аюлар гомумән бик тыныч хайваннар. Әгәр дә миннән сорыйсыз икән, менә син күргәнең бармы аюны дип. Аюны минем күргәнем бар. Ну, аюлар мине бик еш күрәләр урманда булганда. Алар күрәләр тыныч. Алар әгәр дә син нидермен агрессивный хәрәкәт ясамыйсың икән, алар бер вакытта сиңа килмиләр. Шуңа күрә мин аю аш булса, аюның ачлыгы безнең урманнарыбыз шуңа бай. Аларга ачлык яналмый дип карарга кирәк. Нәрсәгә мин бай дим? Алар үзләренең менә мөхитләрен, яшәү урыннарын ылыслы, киң яфраклы урман зонасында тапканнар. Ну, соңгы вакытта мин менә күрәм, аюлар шырыйлар урман далада дагын. Бүген табигатьтә кискен үзгәреш бара. Глобаль җылыту бара. Ул безгә дә йогынты ясый. Кушларга дагын, җәнлекләргә дә, хайваннарга дагын барыбызга да кискен йогынты ясый. Мин әйтмәс идем, безнең бүген инде менә алар ашыйлар, тамырлар, җиләк, җимешләр. Яннарсын, менә аларның хәтере бик әйбәт аюларның. Әгәр дә бер җиргә тукланалар икән, менә шундый туклану әйбере бар икән, аны бер вакытта онытмый. Аның өе шикелле менә шул тирәдә генә, үрчи шул тирәдә яши. Аның үзенең мөхите бар. Юллар салабыз, электр линия уздырабыз, машина белән гирләтеп узабыз. Алар тыныч хайваннар. Без бит аларның тынычлыгын боздык. Әгәр дә бер әйбер бар бит. Һәр аюның зур территория кирәк бер аюның тукланырга. Урманнар кичерәя, аннан сайын кысыла бара, кичерәя бара, әйеме? Аю хәзер кеше арасына чыкмый булдыра алмый.
аңа анда ризык алай гына җитәдер дип уйламыйм. Чөнки безнең якта Себер урманнары түгел, безнең урманнар андый ук бай түгел, менә Себердәге шикелле үк. Һәм алар монда чыгалар. Хәзер алар закламас, мен уйлыйм, чүплек тирәләренә килә башларлар, авыл тирәләренә. Шул вакытта менә аларны якыннан күрә башларбыз дип уйлыйм. Алар күбәйделәр. Теге 25-30 ай гына булганда алар әле урман эчендә сыялар иде. Хәзер теге Себер якларында урманнар янды бит. Әкрен генә Киров өлкәсенә таба килделәр. Ул якның аюлары зурырак, ирерәк. Бу якта кичерәк. Шул кичерәк аюларны аларның бит гәүдә көчне аңлата торган. Әкрен генә бу якка кысырыклый башладылар. Теге урманнар ярлырак якка кысырыклый башладылар. Һәм алар кая барсыннар? Ашарга эзләп алар авылга киләчәкләр. Әле менә бер хәбәрдә юк, мин карадым, бүген генә интернеттан да карадым. Бер кайда да хәбәр күренми, бер сарыкта тотып ашаганнары юк әле. Әле зыян салганнары юк. Күзгә генә күренәләр. Луиза, мин әйтәм, без теге башка тапшыруларда азаплана торгач, теге уңайсыз сүзләр әйтмәгәе дип, инде аюлар турындагы тапшыруга чакырдык Искәндәр Сиражины, анда да белгеч булып чыкты. Шок катып карап торам. Акыллы кеше бөтен җирдә дә акыллы бит ул. Афарин дип кенә. Искәндәр абыйның сүзләрендә хаклык ятамы, бармы? Ята, дөресен әйткәндә, аларның популяциясе хәзер артты. Нәрсә хисабына, шул менә Себер урманнарының яны. Климатның җылытуына гына карата түгел, дөресен әйткәндә менә без әйтеп битте бит не Харис абый. Юллар төзибез. Менә бу әгәр алсак Казан тирәсендә нинди генә элек кырлар инде безнең. Чиста кырлар, шулай бит. Агачлар берәм-сәрәм генә. Урман полосасы бара, бер туташ бара. Хәзер алар кисәкнәп тә кала, каядыр утыр табызда. Анасын аларның саны арткач, аларның һәрберсенә менә Искәндәр абый әйтеп үткәнчә сыйыш алмыйлар. Аннары кеше бит инде безнең шулай барабыз урманга. Элек урманга йөрүдә бераз кимергән булгандыр. Һәр шау, гөр килә, яшьләр, музыка, нинди генә тавыш юк, нинди генә техника белән эшлибез. Менә хәзер М19 дибез бит. Дөресен әйткәндә, ул бит нинди генә районнар аша үтми, нинди генә авыллар аша. Һәр вакытта урманны кисеп чыгабыз. Аның өчен урманны кисеп түгел, тирәсендә аның әле әйләнешле юллар төзелә. Аннан соң икенче бар, аларга может бит, алар үзләрен дөресен әйткәндә безнең Татарстанда урман әзрәк, Киров өлкәсенә күз салсак, менә бу Мария урманнарына, Уртиягә, анда аларга тоже шулай урын әз булу сәбәпле, алар безгә табан авыштылар. Идрис әфәнде, менә сезнең өлкә буенча конкрет сорау биреп карыйсы килә. Аюлар белән бу күршелек авыл хуҗалыгы өлкәсенә, йорт хайваннарына ни дәрәҗәдә йогынты ясарга, зыян салырга мөмкин икән? Монда бик дөрес, йогынты салырга мөмкин. Беренче бездә инде ул кытыру авыру дигән авыру бар. Менә инде мин 15нче елдан карыйм, без инде аны безнең дәүләт ветеринарий берләшмәләрендә һәр вакытта теркәп барабыз. Анда инде енутта да чыкты, безнең крысаны әйтеп тә үтмибез инде. Куницада үрчәтсәк, Барсукта, монда инде төлкеләр инде алар төп безнең менә 15нче елда алсак әгәр әйләнеп 50% анда 200 ничә кытыра авыру теркәлде. Шуның 50% төлкеләрдә. Бу нәрсә турында аңлата? Чөнки бу мөхиттә йөргәч ул вирус. Безнең әгәр аюларга да килеп эләксә, менә Харис абый әйтте, алар тыныч хайваннар. Кеше тимәсә, алар тими. Алар күрсә, тавышланса, кычкырсак инде без арга менә булат шау. Кыр китсәк, алар китеп барырга мөмкин. Әгәр ул кытыра авыр белән булса, ул дөресен әйткәндә ул карап тормый, сарыкка да ташланырга мөмкин. Кешегә инде беренче очракта, сыерга да, атка да һәм башка да. Димәк, беренчесе аның кытыру чире. Аның мәсәлән тизәге калды ди. Тизәге, бик дөрес, тизәге дә калырга мөмкин. Әле без бит әле бу кытыра авыруына түгел, бүтән авыруларда килеп чыгарга. Әле безнең менә бу дуңгызларда без безнең кабан дуңгызлары һәр вакытта китерәбез, менә Африка чумасы, дуңгызларның Африка чумасы бу бит инде кабаннар белән килде ул. Кабаннардан безгә хәзер инде ул анда бик Сыңалар урманда бергә яшәмимесең инде, кабаны да, төлкесе дә, аюы да. Аның чыгуы, чыкмавы ничек? Бүген көндә әйтәрме, чөнки вирус без даже әйтәбез менә урманга, әгәр инде бу дуңгызлар чумасына килеп кергәндә якынрак күмбә җыючылар, анда җиләк җыючыларга җиңгар өчен сез үгезегезнең аяк киемнәрегезне дә кайткач дезинфекция ясагыз. Ташламагыз җиңгар өчен күмбә калса, җиз тарткач. Җиләкнән калганны да, чөнки вирус бит.
Моны бер кем дә әйтә алмый пока. Может быть, тагын без белмәгән әле, без күрмәгән, нинди булса да, менә бу яман шушындай авыруларны таратырга алар мөмкин. Бу кыйммәтле мәгълүмат урманнан кайтканнан соң хәзерге вазгыятьтә аяк киемнәрен Бик шуңа күрә белеп булмый. Әле бүген көндә без менә бүген беренче мәртәбә бу проблеманы күтәрәбез. Дөресен әйткәндә, шулай бит инде. Әле беренче мәртәбә. Әле бүген көндә мин сорашканым информация, государственный комитет бит научный әйткәндә, биоресурс буенча аучылар нигеннән мәгълүмат алдым. Безнең ди алар ди бөтенләй где-то 70 кенә, 70ләп кенә ди. Сез әйтәсез 140-ка может җиткәндер. Күбрәк тә дип әйтәбез. Без аны табигать белгечләреннән сорыйк әле. Ул 20 дип әйтәләр. Миграция вакытында 70-ка дип әйтәләр, җитә дип. 140-та була диләр. Ул нинди саннар күпме? 140 айлык Татарстанга күп түгел бит инде дөрестән дә. Әлбәттә, әңгәмәдәшләремнең һәрберсе дә дөрес әйттеләр. 25 бу кышка якын сезонда була. Менә инде аларның иң күп үрчү һәм ничек дип әйтик чорларында алар шул 70-ка кадәр җитәләр дип санала, хәтта артып та китәдер. Чөнки бу статистика үзегез беләсез чагыштырма шәйбер. Әмма менә мин әйтерем, хуҗалык үсешле сәбәпле без аларны чыратабыз диләр. Бит инде мин әйтерем, хуҗалык, урман хуҗалыгы бәлкем әзрәк безнең хәзер ничек дип әйтим артарак калгандыр. Мәсәлән, безнең Мамадыш районында 400 кеше эшли торган авыл бар урман эчендә, урманда аюлар очрамыйдыр. Biz үскәндә бу авыл бетте инде, һәм башта 90-нчы елларда эзләре күренә башлады. Без берәм балалар булган җирдә ял итә торган урыннарда, кырыйларында 10 ел үтте, шуннан соң 2000нче елларда үзе очрый башлады кешегә. Һәм хәтта шундый якын очрашулар булды. Аллаһка шөкер, алар үтеп китте, бернинди җәрәхәтсез килеш. Менә хәзер без видеолар күрәбез инде, чөнки соцсетләр таралды. Кызганычка каршы, мин уйлавымча, хуҗалыкны арттыру кирәктер дип уйлыйм. Кайбер регионнарда бу очракта аюлар куркачак. Бу урманнардан без бәләкәй чакта, мәсәлән, шул урман эчендәге авылга җәяү чыгадыр. Бер нәрсә очрамыйдыр. Хәзер анда кирергә куркыныч, хәтта асфальт юлдан да. Менә аюны күрсәң, нәрсә эшләргә кирәк? Моның турында без рекламада сөйләшербез. Хәерле кич, Таяр нуктасы студиясендә туры эфирда аюлар турында сөйләшәбез. Үзебез дә шаккаттык. Реклама вакытында да туктап тормады мондагы әңгәмә. Айзат әфәнде, аюларга кагылышлы инде алар белән очрашкансың икән, алар белән дип инде аю белән үзеңне ничек тотарга һәм гомумән менә бу 70, 140, 20 баш аю дигән статистика ул ни дәрәҗәдә куркыныч статистика булып тора бүгенге көндә? Аюларның саннары арта дибез бит әле. Бер фикер әйтеп китим әле. Әгәр дә без Татарстан картасын күз алдыбызга китерсәк, хәзерге аюларның очраклары булсын инде күпчелек очракта төньяк районнарда барлыгы, күзәтелә. Һәм без Кызыл китапта зур сулыклар аюларның көньякка таба таралуларына каршылык булып тора дигән фикер бар. Бу шул дөрестән дә шулай булып тора. Карасак, әйтүемчә, карта шуның турында әйтә. Һәм әгәр дә әзрәк тарихка карап алсак инде, 18нче гасырда Татарстан булмаган бит, Татарстан территориясе бит инде Казан губерниясында, гомумән губерния буйлап аюлар булган дигән сүзләр бар. Һәм хәтерләвегезчә, ул вакытта бит инде безнең территориялар зуррак булу сәбәпле, анда Чуаш республикада, Мари республикасы да кергән булган бит инде. Анда башка төрле урманнар, шуңа аюларның күп булуы табигый булган. Табигый инде. Бүгенге көндә аның арта баруы. Шул ук безнең бүгенге көндә 3 кызыл китапның чыгарылышы бар. 96нчы елдагысында Татарстанда 8-10 аю яши диелгән. 2006 елдагысында 30 аю бар диелгән. 2016 елда инде 90ннан алып 120гә хәтле аю булырга мөмкин дигән фикер бар. Күргәнегезчә, статистика нәрсә ди? Арта. Бермә-бер арта. 10 ел сайын кызыл китап чыгарыла бара бит инде. Менә 25нче елда яңасын көтәбез бит инде. Шуңа шул сөйләшүләр, аюны нишләтәбез, кертәбезме, нишләтәбез дигән сорау тагын актуальләшә. Чөнки ул 16нчы елларда да күтәрелгән иде. Ул сораулар, ул бүген генә барлыкка килгән сорау түгел дип әйтергә кирәк. Монда бит әле шунысында әйтеп узмыйча булмый. Кызыл китаптан чыгу аюның
ул әле аңга ау сезоны ачыла дигән сүз түгел. Әлбәттә. Андый-мондый хәл була калса, яки ул куркыныч күршелеккә әверелсә, яки ул аю котырган булса, ширле булса, димәк аны дәүләт органнары белән, рөхсәте белән атып алырга, баш санын көйләп торырга мөмкин булачак дигән сүз. Кызыл китаптагы аюны атып йөрү ул инде бөтенләй сафсата булыр иде бу очракта. Монда бит инде шуның турында гына сүз бара дип аңлавым. Дөрес аңласам инде әлбәттә. Кызыл китапта бит инде дөрес аңларга кирәк, анда һәрбер кергән җәнлекнең, хайванның статуслары бар, категориялары бар. 0-дан алып 5-кә кадәр. 0 инде соңгы арада гомумән Татарстан территориясында күзәтелми торган җәнлекләр булсын инде, һәм 5-нче категория алар инде саннары куркынычсызлык янамый торган төрләр булып атала. 96 елда аю 3-нче категория булган, 2006 елда да 3-нче категория булган. Бу сирәк төр дип аталган иде. 16 елда инде менә соңгы кызыл китапта ул өйрәнелеп бетмәгән төр 4-нче категорияга күчкән һәм өйрәнелеп бетмәгән төр дип. Бу хакта миндә бер ике сүз әйтим әле. Менә ул бик дөрес әйтә. 2016 елгы кызыл китапның формалашуында аның эшләнешенең комиссияның председателе мин идем. Ул вакытта мин министрның ярдәмчесем. Урман хуҗалыгы министрлыгында китап җыелганда бик күп галимнәр җыелды, төрле фикер булды. Мин шул вакытта әйттем. Кызыл китапны тиздән дидем, ухаллага салып, тартып җөргә кирәк була дидем. Кызыл китапка әгәр нинди җәнлек кергән икән, галимнәр иң беренче уйларга тиеш. Нишләп бу китапка бу үсемлек, бу җәнлек кирде дип, иманы ничек иттереп чыгарып була дип. Жула. Мин ул вакытта питомник үсемлекләргә дидем, җәнлекләргә, кошларга. Миннән бик күп кенә галимнәр көлделәр ул вакытта. Но шулай булуга карамастан, бу фикер калган. Инде хәзер бу турыда сөйлиләр. Искәндәр бик дөрес әйтте, бик урынлы әйтте. Себер урманнары яна. Алар бит урман зонасы хайваннары, мин әйтеп уздым. Тормыш үзгәрде. Алар үзләренә менә кайда яхшы уңай шартлар бар. Кешеләр шикелле, бездә уңай шартны дип бит инде. Менә шулай безнең урманнарга килделәр. Biz аларга мөмкинлек бирдек күршергә бүгенге көндә. Мин әйтмәс идем, мин аю белән шырашканым бар, поши белән шырашканым бар, нинди генә җәнлек. Әгәр дә син аюдан куркасың, урманга җөрмисең дә халык. Менә шулардан чыгып, бүген аюларның саны бик күп артты, алар безгә күчтеләр. Безнең кызыл китабыбыз ул халык ара кызыл китапта түгел, Россия китабы түгел, ул Татарстанныкы. Һәм без моны бу турда менә җыелып, белгечләр, урманчылар, зоологлар, бүтән белгечләр алар барыбыз бергә инде хәл итәргә тиеш. Аю чыгарылырга тиеш. Менә мин шулай саныйм. Аю күбәйде. Мин әйтмим бүген кемгәдер зыян салган, кемгәдер зарар булган. Ул китапта бар. Менә сезнең тапшыругыз, беренче тапшыру табигатьтә үзебезне ничек иттереп тотарга. Аюлар чырый, пушилар чырый, пушлар да бик күп, кабаннар да бик күп. Беренче тапшыру. Ничек иттереп? Һәрберсенең үзенең характеры бар. Шушы характерыннан чыгып, үзеңне тоту кагыйдәсе булырга тиеш. Беренче тапкыр без турыда сөйләшәбез. Хариса бу аю кызыл китаптан чыккан очракта нәрсә үзгәрәсе? Кызыл китаптан чыга икән, ул вакытта инде менә бар комитет биоресурс дигән оешма республикада, ул яңа оешма, алар бирәләр, кайда күп менә саны кубаның, алар исәпкә алалар, шунда атырга мөмкинлек бирәләр. Әле бит авчыларга юл ачыла. Атырга да бирәләр мөмкинлек. Санаулы путевка бирәләр, санаулы. Путевка, санаулы. 3 аюны атырга, 5 аюны атырга киметергә. Кирәк әйбер саныйм мин. Менә яңа гына күрсәттегез телевизордан. Урманнар бер-берсеннән бүленделәр. Алар бит җулны салалар, без бит җулны салганда уйламыйбыз. Без бит аюның ашый торган
жейлеуінен уздырдық жолына деп үзілді. Міне шушыларын есептеларға керек. Бұл проблема зор. Элек бит инде Этне районында менә ул ниләрдәгенә бар иде бит инде. Хәзер менә Биектауда инде Казан янына килеп җитте, балык бистәсе янына килеп җитте. Ягъни аюлар күп, әйтәм бит, алар күпмедер вакыттан зыян салмый калмаячаклар, һичшиксез. Мин теге урман кырыенда яшәгән кеше буларак әйтәм, шунысын, элек менә без бала чакны хәтерлим. Урманнан чыкмый йөри идек, әйме? Bir tiyin kurgan bulmadı, tilki kurgan bulmadı, oyu buru turunda eytesi de yok, ayı tilkilerde birisi de kurunmuyor değil mi? Bugün tiyinler urşidiler şunday, neler tiyinler var, nişleptir, hazırki vakitte elle kişiye yakınaya başladılar. Benim terasıga düşüp tiyinler istelden oşap giteler, ayı mı? Tilki kışkını oşarga sırap gile, bizge şiirli tilki deyler indi, nu kort tilkidir indi ol, biz anı oşarga ırgıtıp koyabız, işik aldına oşarga ırgıtabız, urmandan çıkıp, ol tigi meşi bilen it arasındağı nindidir ürüğü bilen ürüp, özünün kilgenin bildirip dur, ayı mı? Kızgın tüşüp, Munşa tübesinden oşarga sırap tıra kış günlerindeki jaykini sıramıylar alar. Mine, bugün hayvanlar kurukmuylar. Min gün sayın diyerlik tilki kuram. Mesela kiş bilen kaytkan vakitte kuyanın hesabı yok. İkişer dürter kire. Koy vakitte bakşada kış günü mine bizim bakşada işer dürter çıkışıp çıkıp giteler. Kapkanı açkın, kişik açkanda. Kirplerinde kirpi var bit indi. Bizden mine min kavalida turam. Kire, bile ol, meşelerge rizik salabız. Yüze aşı çıkıp gite. Bu indi kirpi bit. Bir karasan, birinci yılgına tügül, bana kirpide şulay, dürüsetes, tülküde, benim bütün hayvanlarda, bütün cennetlerde, şuna kadar ayı da kadar kişiye yakın ayı, al mecburi yakın ayı anın. Anın, ol üsimlik bilen tuklana turgan yırtkış deybiz biz. Şulay bitindi, ol it taşamay. Anlar ki berengede kirip. Aşıyındı, top sabiga aşıyındı. Anlarsın bitul, 5 ay boyu, eli bitul, yıkmay. Speşkıda. Anı ürçüyü de şunda gına. Yırtkışını kaçan yok itirge yarı. Anın için birer cevaplılığı var mı? Yok, yırtkışını biz yok italmıyoruz. O kızıl kitapta. Birinciden. İkinciden, anarga rükset gerek. Tilkiler var mesela. Yok, tilkilerge. Anın sezonu var. Anarga bilet gerek. Bu jenliklerden başka bireleri de kuyanga putyovka bilen, tilkini buşka bireler. Hazır tilkiga ayrım putyovka bireler. Bugün indi tiri işkertüşüler kalmadı diyerdik. Andı kişi yok hazır. Şuna göre tilkilerini atmıyorlar. Onlar yeriler bütünüsü işik altında eytik bitmine. Şüp taşlarga kelgende şüp savutu yanında tilki bulurga mümkün. Değil mi? Hadigine mine bizim... Cemaat manası tabiği eyber. Kirpileri de, tilkileri de, ayuları da, burileri de görünüp dursun. Rus dostlarımız aytmışlı Belışkını көрерге yazmasın, en mühimi. Tüp sırauğa aylanıp kaytsak, biz tabiat bilgiçlerinden sonra oyunu ışıratsan andımınday. Hiç yoga izin kursan, mene yanğağına düşüp kalgan izin, özünden işip tutarga kirek. Kıskaça gana mümkün bulsa. Kıskası oyunu ışıratmaz için nerse işlere kiregin, eytire kirek. Bunda birinci ratta. Eytek biz köpmü hayvan rizikka kiledi değil mi? Engemedeşlerimiz de eytip bitti. Bu birincisi, eğer de sen uyun kırıyında mı, tabiatta çıktın mı, rizikni jiyi bir türü. Hem elbette ayu ol ne tabayken jingil rizik. Ol şunday hayvan tınış kına şunda yürü yaşayacak hem jiyi yaşayacak şu rizikini degende. Demek urmanda şurasa bu birinciden şuramasın için sen nindir tavuş çağırga teyir. Hatta kaybirlerde kıngıravlar satılayken urmanga çıkkanda şularını kişiler nişkibetim tavuş çağır baralar. İkincisi nişkibetim tecrübeli avcılar eytelerinde birer türlü grubu bilen yaki üzüngüne varsan hiç yoğu bir nindi kıngıravlar yok bitindi bizde ele o kültürü kırmayan türlü tavuşlar çağırga nersedir berip anda türlü katarak silaşıp ayu bu uçrakta kilmeyecek. Siz beni gafı ettiniz, lakin ormanda ayu bilen көзгә-көз uçraşsan, әллә нинди тавышлар чыгарга мөмкиндер, Аллаһ. Юк, бу uçraşканча кадәр. Әмма uçraşкачтан анда Аллаһ саклауыннан гына мен сезгә дөрес әйтәм. Uçraşкан мизгелдән дуа кыла башларга кирәк. Рәхмәт. Аңынчыда дуа кылып чыгарга. Ул синең күзеңә карап тора, син аның күзеңә карап торасың, так? Ярамый дип әйтәләр. Яратып, нитеп менә Аллаһ Тәгалә сине бит бу урманга биргән дип. Менә бу җәнлексез, хайвансыз, кошсыз урманны мин күз алдыма китерә алмыйм. Но аларның санын белгечләр, галимнәр регулировать тиешләр. Менә ул вакытта инде бу хәл нормально була. Но бүген менә комитет биоресурслар кулында инде бу ресурсымы? Но алар бер үзе хәл итәргә тиеш түгел менә.
Мында чакыра кирәк. Менә урманчыларны дагын, Россельхознадзорны. Башка тапшырды, аларны да чакырырбыз. Хәзер төгәлләргә вакыт. Зоопаркта, циркта, мультфильмда аюны күрсәк, без ничектер рибез дә китәбез. Ә менә юлында аю очраса, бер дә елмаясы килмәс. Шуңа күрә кыргый хайваннарны читтән генә күзәтергә насыйп булсын, алга таба да саубулашабыз. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз. Очраса белгәннәрегезне укыгыз, кыскасы.